Маяк газетасының жұмға санының түп яңалыклары. Татарстан Республикасы нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре шәһәр һәм бистәк көннәре уңаеннан районда зур бәйрәм чаралары узачак. Азнакайларны бәйрәм чараларын карарга чакырып, Маяк бетләрендә мероприятие программаларын урнаштырдык. Азнакай педагогларын уңышлы укыту серләренә өйрәттеләр. Төзек юллар иминлек нигезе. Икмәк илнең төп байлыгы. Әлмәткә кадәр юл төзелә. Мөселман яшьләренә грант бирелә. Җәлил эзләре буйлап барабыз. Бу йырларның салымын ничек санарга? Тормышка ашкан хыял. Нәрсә ул? Узган атнада Шалпы һәм Митрәй авылларында чишмәләр ачылды. Ул гына түгел, Үшәледә балыкчылар ярышты. Ә инде яңа елда яңа мәчет калыкты. Әлеге һәм башка материаллар турында Маяк газетасының җомга саныннан гына укып белә аласыз. Шулай ук Маяк газетасының бу санында гына сентябрь аеның намаз вакытлары, кайнар котлаулар, теле тәмле, кулы йомшак кеше хакында, укучыларыбызның хатлары, атна телепрограммасы, каймаклы торт рецепты, Сания газетасыннан соңгы кыярлардан эксклюзив рецепт, реклама һәм башка бик күп материаллар Маяк газетасының 25 август санында.